Сираттағы құтлау хүдері хозур табиғатлы қайғы райыны Идрис ауылында тығып өтіп, бүгінгі күнді Өфі қалағында яшәгән қадірлі кешебез Ямалетдинов Рифат Миниахмет улына юллана. Тормыш иптәшем, атайыбыз, олатайыбыз 60 яшьлек юбилейын қаршылай. Рифат Миниахмет улы гаиләлә 4-нче бала булып яқты дөньяга килгән. 1978 елда мәктәпте тамамлап, Дыуан районында водитель һөнәрен үзләштерә. Бала сагыннан ул откыр да, шаян да, егәрле егет булып үтә. 1979 елда Әрмес автарына алынып, 2 ел иленә тугры хезмәт итеп кайткас, үзенең буласак хәләл ефете гүзәлде осрата. Күптәргә үрнәк булырлык гаилә корып, бер-берен ярты һүздән аңлап гөрләтеп дөньяга китә башлайлар. Бер-бер артлы 3 бала Юлия, Радик, Марселга гомер бүләк итәләр. 60 яшь. Ошы гомересендә кемгә генә йылы һүзләреңдә yetkермәнеңдә, кемгә генә ярдәм кулы һузманың. Кадерле тормыш иптәшем, атай, олатай, изге йөрәкле, булдыклы гаилә башлыгы булуың менән хокландыраһың һин безне. Ышаныслы дус, көсле ихтиярлы шәхес булуыңа, тәвәккәл һәм дөреслекте яратуыңа горурланабыз. Ак, изге күңелле кешеләр генә ап-ак карлы кышта дөньяга киләләр. Һәм кыштың ынйы кардары табигатьте үзенең сафлыгы менән нисек балкытха. Безнең кадерлебез дә үзенең күңел нуры менән тирә-юньде матурлай. Дусларына, тугандарына күңел ялыгын өләшә. Кадерлебез, һинең менән тормышыбыз бүтән. Адымдарыбыз ышаныслы. Тормыш һынаударына бирешмәенсә, авырлыктар алдында баш эймәенсә яшәүдән ям табып, изгелекләреңнең игелеген күреп, балаларыңның күңел йылыһын тоеп, бәхет шатлыкта, мул тормышта, исәнлектә, һаулыкта гомер кисәргә насыйп итсен Ходай. Балаларыңның һәм яньсәрләреңнең якты киләсәген күреп, уларның һөйнесләренә куанып, дөнья рәхәтлектәре кисереп, якындарыңа яшәеш сыганагы булып, күңел нурың менән килер көндәребезне яктыртып яшә атай. Рәхмәт атай һиңә, мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгылар хис күрмә, Ходай олылаһын үзеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Йөр йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Каваныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең гүзәл кызың Юлия, улдарың Радик, Марсел, ияның Амин, хөрмәтле Рифат Миниахмет улы Ямалетдинов. Күркәм байрамыгыз котлы булһын. Хәзер яңгыраясак йыр фәкать һезгә юллана. Çatlı
çatlı kelige dileyim rahmetilge ata yeseyim rahmetimde kabul edegin Hilge yırlar yırım barında Bekir çatlık hilge dileyim rahmetilge ata yeseyim rahmetimde kabul edegin Dilge yırlar yırım barında Bekir çatlık hilge dileyim rahmetilge ata yeseyim rahmetilge